кешеләр турында ул әйтәләр бит инде. Өлкәннәрекләр, картыраклар, өлкәннәрекләр инде алар яшьләрне сүгәргә ярата. Мыжыкланып. Мин дә шулайдыр, ләкин алай буласым килми. Андый категория керәсем килми. Төптәнрәк уйласаң, яшьләргә җиңел түгел хәзер. Чөнки җиңел, рәхәт, ышанычлы яшәү өчен синең киләчәккә ныклы ышанычың базың булу кирәк. Әдәбият, сәнгать вәкилләренә караганда бу, бәлки бизнеста, бәлки бүтән өлкәләрдә ул шулай табигыйдыр, ныклы ышаныч бардыр. Менә әдәбият, сәнгать бигрәк тә безнең кебек милли дип әйтик инде, гәрчә һәр әдәбият, сәнгать милли булса да, азчылык дип әйтик бу очракта. Һәрхәлдә үз дәүләте булмаганрак халыкларның сәнгать өлкәсендә, әдәбият өлкәсендә киләчәкләре турында уйласаң, аларга бик нык уйланырга туры килә. Безнең дәвергә караганда, без чын мәгънәсендә безнең әйтик вакытта без ышана идек. Үзебезнең көчкә, үзебезнең әгәр дә талантлы әсәрләр ясак, буның белән дөньяны күпме үзгәртеп була. Һәм без яшәүебезне дә тәэмин итә алабыз дип уйлаган. Һәм чыннан да шулай иде ул. Менә бу яктан караганда яшьләргә хәзер бик авыр. Чөнки мәсәлән шигырь язып кына дөньяны тугайтмыйсы, шигырь бер нәрсә, дөньяны тора шигырь бүтән нәрсә. Кыен әйтик. Әйсә чиста сәнгать белән син бик яхшы дохи әсәр язарга мөмкинсең. Аның ул бәһаләнәме? Укучы тарафыннан һәм гомумән аңа ихтияҗ, шул вакытта аңа нисбәттә аңа түләү мәсьәләләре. Бу яктан караганда яшьләргә авыррак хәзер. Бер караганда уйлыйсың, басырга бар. Укучы кирәк, аны аңлаучы кирәк, аны кадерләүче кирәк. Син үзең талантлы икәнеңне, талантыңнан бәһаләнү кирәк бит. Әгәр дә уйлыйсың, язасың икән, кешене аны нәтиҗәсе үзенә канәгать алырлык булырга тиеш. Бу яктан караганда да шактый уйланыр нәрсәләр күп. Яшьләр менә байтагылар, мин аларны үземчә күзәтеп киләм һәм аңларга телим. Әле татар әдәбиятын алганда, аерым алганда, әле менә соңгы буын дип әйтим, 90-нчы елларда бераз иркен сулыш алдык бит инде, мәктәпләр, гимназиялар. Әле шуларда тәрбияләнеп үскән бер буын килә, баралар. Алга таба әйтик, 30 елдан, 40 елдан нәрсә булыр. Менә булар бик нык уйландыра. Мин яшьләргә бик нык булырга кирәк хәзер. Әгәр дә син нык булмыйсың икән. Минем бер нем бар иде. Бу заманда шагыйрь булыр өчен җә дахи булырга кирәк, җә шактый үзләр булырга кирәк. Үзләре фанатик булырга кирәк. Юкса, әгәр дә прагматик акылда уйлап караганда, бик хәлләр нәрсә түгел. Яшьлек аны син яратасыңмы? Ул кайчакта кайбер яшьләрнең кайбер яшәү рәвешләренә үзгә фикер булырга мөмкин. Язганнарына карата, ләкин бит алар кулында калачак. Мин бер нәрсә теләгем шул, яшьләр үткәнне әзрәк, күбрәк белүләрен теләр идем. Чөнки әгәр дә тамырны тирәнрәк белгән чиракта, чөнки тирән тамырларлык булу үзенә бер көч бирә. Безнең тамырларыбыз нык, без китаплы халык, без әдәбиятлы халык, без затлы халык. Шул булганда бераз ул ичке бер төрле мәгънә бирер һәм аларга көч бирер сыман.